Біз яна тура эфирда Галескар Камал исемдәге Татар Дәүләт Академия драма театры Өфөгә гастрольдәргә йыена. Был ертәне безнең белән театр директоры Илфир Якубов каршы ала. Хәерле иртә, Илфир Илшатулы. Хәерле иртә. Һаумыгыз, хөрмәтле кунактарыбыз. Без һәдә бик нык көттек. Әйткәндәй, Башкортстан театры һәм Татарстан театрдары бер-беренә алмаш гастрольдәр эшләй һәм 2 ел һайын бу кабатланып тора. Бына яз мизгелендә Башкорт Академия драма театры һеҙгә барып кайткан, ниһаять без һеҙҙе ҡаршы алабыҙ. Әйе, менә шуннан дагы бу дуслык инде күптәннән бара. Мин тумаган идем әле ул вакытта, сез дәген тумагансыздыр. Шуңа күрә Аллага шөкер, ул дуслыкны саклыйбыз, саклап киләбез. Хәтта менә пандемияләрдәге комачауламады. Без 19-нчы елда булган идек. Менә инде 21-нче елда, Алла бирсә, сез килеп киттегез. Без хәзер инде киләбез сезгә. Гадәттәгечә җылы каршы алу булыр дип уйлыйм. Өметләнәбез һәм ялгышмаспыз дип уйлыйм. Әлбиттә. Менә шуңа шулай итеп, без 9 ноябрьдән 16 ноябрьгә 8 көнгә 8 спектакль алып киләбез. Барысы да премьер спектакльләре Уфа каласында әле тамашачылар күрмәгән спектакльләр. Шуңа күрә шундый зур Әйткәндәй, һеҙ 2 бинала уйнаясаҡ. 2 бинада 3 көн башлап җибәрәбез Нур татар театрында. Аннан соң инде 3 көннән соң Мәҗит Гафури Башкорт Академия театрына күчәбез. Анда инде 5 спектакль уйныйбыз. Һәм менә саллыгына репертуар Мәҗит Гафури театрына эләгәчәк. Бу 2 бинада уйнауның дагы хикмәте шундадыр. Татар һәм башкорт сәнгатьләре алар бергә булырга тиеш. Барыбер сез дәген, без дәген бергә дус дәнә яшәр өчендәген шундый бер усул дип уйлыйм. Әлбәттә инде безнең менә 9-16 ноябрьдә була торган спектакльләргә Пушкин картасы белән дәген билетларны алырга мөмкинчелек булачак. Ошо Пушкин картаны келгәндә, бына минең улым да ошо Пушкин картамын кая бер спектакльләргә билет алып булмай ди. Ул ни өчен һеҙҙең бына бар спектакльне алып Пушкин карта менән алып була инде. Әйе, бүгенге көнгә инде 1 сентябрьдән бүгенге көнгә хәтлек 400 билет Пушкин картасы буенча сатылган. 400 билет алынган. Алынган, әйе. Репертуарга килгәндә, бында мин бик нык карыйм. Хуш авылым спектакле. Һүнгән йондозлар, исән өйләнәм. Бына ошо репертуарга караганда мин Хуш авылым спектаклен күрдем. Ул 2 акттан тора, ул 2 көн барасак. 2 көн барачак һәм Уны тамашасын ни өчен мотлак карарга тиеш? Чөнки бу документаль спектакль. Моны яшь режиссер, безнең театрның режиссеры яшь Айдар Заббаров куйды. Ул пандемия вакытында 20-нче елда тик кенә утырмады. Театрлар ябык вакытта авылларга, Татарстандагы авылларга чыгып һәм бетә торган авылларга 5-3 йорт калган авылларга чыгып интервьюлар алды. Анда яшәүчеләрдән һәм менә шул олы яшьтәге артист яшәүчеләрне, прототипларны дип әйтик, безнең яшь артистларыбыз уйный. Бик кызыклы килеп чыкты. Бу әле ничектер башланган иде эксперимент кебек. Кеше сәхнәдә бик кызык һәм аны бик яратып карыйлар. Безнең кеше сәхнәдә бара. Әлбәттә инде без монда аны Нур театрында зур сәхнәдә уйнаячакбыз һәм күбрәк кеше күрер дип өметләнәбез. Әйе, санап та был спектакльдә күрергә кирәк, чөнки мин үзем һөйләп утырам, үземнең тәнем земберләй, чөнки мин үзем күрдем һәм бу спектакль Бикчәнтәев әйтмешли, безнең сәнгать җитәкчебез спектакль турында сөйләргә кирәк, аны килеп карарга кирәк. Әйе. Бына тамашасы килеп караһа үзләре лә әйтәсәк. Һәм тагыла ниндәй спектакльде айырып әйтер инегез? Әйтер идем, менә шулай ук яшь драматург Артур Шайдулла Сагынырсызмы спектаклен ул яңа татар пьесасы бәйгесендә җиңгән һәм яшь кенә беренче аның шундый әсәре һәм менә Академия театрында зур сәхнәдә Фәрит Рафкач Бикчәнтәев куелышында бик кызыклы уйланулар яшь кешенең, яшьләрнең дип әйтим, тәкъдим итәм. Шулай ук безнең менә әле рус классикасы да бар, Александр Володинның Санаулы кишләр 5 вечеров. Ул әле сентябрь азагында Санкт-Петербургта фестивальдә дә катнашачак, Ярославльдә дә катнашачак фестивальләрдә. Аннан соң инде без монда алып киләбез. Шуннан соң гадәттәгечә безнең менә Зәңгәршәл спектакле. Әйе, тамашачылар ярата. Ярата. Инде 26-нчы елда аңа 100 ел була. Ул безгә килгәндә бар шикелле. Бар инде. Бер генә дә түгел. Һәр килгәндә biz аның белән яки гастрольләребезне ачып җибәрәбез, яки тәмамлыйбыз. Бу чиракта инде без менә Сүнгән йолдызлар Кәрим Тинчурин спектакль белән ачып җибәрәбез.
зур гастрольләребезне һәм инде Кәрим Тинчурин Зәңгәшәл белән тамамлыйбыз. Һәм ысынлап та был театрдар дуслыгы ул бик тә без үзебез дә яратабыз, һезне яратабыз һәм һезне көтеп алабыз, һезгә барганда ла һагынып барабыз. Хәтта бездә Баш Академ драм театрда ремонт булган сакта ремонт тамамланды, хәзер һездә ремонт башлана, шулаймы? Әлбәттә, шундый сүзләр инде күптән көткән, моны әле миңа хәтлек булган директор Шамил Зинурович Закиров тагын 2004 елда хыялланып жүргән инде. Әмма дә ләкин безнең бинада, сез беләсез, ул Казан уртасында тора, ремонт ясап булмый, ниндидер бүлмәләрне зурайтып булмый, чөнки ул ямсызланыр дип уйлыйлар архитекторлар. Шуңа күрә менә июльнең уртасында Рөстәм Нургалевич Миниханов тәкъдим итте, аерым җир бирде. Ул театрдан ерак түгел, хәзерге театрдан ерак түгел, шул Кабан күле янында, анда бик матур парк бар, шул парк эчендә, агачлык эчендә безгә яңа бина төзүчеләр. Хәзерге вакытта игълан ителде конкурс, бәйге архитекторлар өчен, монда халыкара конкурс ул, теләүчеләр катнаша ала. Архитекторлар инде һәм менә сентябрь азагында без сайлап алабыз 7-10 шундый компания дип әйтик, архитектура компанияләр, бюролар. Алар инде тәкъдим итәчәкләр январьның азагына хәтлек нинди булырга тиеш шул җирдә Кабан күле янында проектлар. Әмма был әлеге бина һездән каласакмы? Әлбәттә калачак. Менә безнең өчен бу бик зур шундый бүләк дип әйтим, шундый мөмкинчелек уйнап торып, туктамыйча ремонт вакытында агломерация үзеңдә беләсеңдер, анда сумкалар ачсып бер бинадан икенче бинага күчеп жүрүп, андый хәл булмаячак, без тыныч кына үз бинабызда уйнаячакбыз. Һәм инде параллель рәвештә яңа бина төзеләчәк, төзелеп беткәч кенә без анда чыгып давам Бик яхшы яңалык һәм тагла театрга тукталганда ниндәй эшләр менән кайнай репертуарга килгәндә яңалыктар менән яңалыклар күп, аларны килеп карарга кирәк Казанга. Рәхим итегез, Казанга килегез. Менә шул проектны сөйләй башладым һәм Ксения Шишнева дигән рәссам ул, һәм ул эксперименталь спектакльләр куя. Кеше сәхнәдә сентябрь азагында конкурсның кайсы бюроларны, компанияларны без алабыз, алар килеп караячаклар эксперименталь спектакль. Хәзерге вакытта әзерләнә, без хәзер җыябыз. Анда профессиональ артистлар катнашмаячак, анда гади халык катнашачак һәм алар сөйләячәкләр бу бина турында, театрның бинасы турында һәм аларның үзләренең хисләрен. Ничек аларга ул тәэсир итә, кайчан килгәннәр алар. Бу менә архитекторларга ниндидер мәгълүмат булсын өчен һәм аны булай кагазда гына язып бирү түгел, сәнгатьчә спектакль рәвешендә күрсәтергә. Чөнки алар бит театр бинасын төзәячәкләр һәм алар аңларга тиеш аны. Был табашасы үзе сыгып сәхнәлә уйный алыр. Әйе, һәм без аны киләчәктә репертуарга да кертеп җибәреп, гади халыкка да күрсәтергә. Һәм һезнең театрда яшьтәр дә бар. Һәм уларды без был гастрольдәрдә күрәсәкбезме? Әлбәттә, алар инде күптән безнең репертуарда студент вакыттан уйнап киләләр. Ул традиция сездә. Әле официаль рәвештә эшкә алдык. Хәзер официаль рәвештә һәм алар әлбәттә булачаклар бу атаган бөтен спектакльдә афишада уйнаячаклар. Хезмәттән һәт дигән бына эфир вакыты адагына килеп үтте. Бездә студиялы кунакта Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия драма театры директоры Илфир Якупов 9-16 ноябрьдә Өфөлә бездә гастрольләр көтелә. Күрмәй калмагыз, дуслар. Зур рәхмәт ямле әңгәмәсен, яна осрашырга ятһын. Рәхмәт сезгә.